Татар халык әкияте. Кем көчле? Борын заманда яшәгән ди бер кеше, исенә аның булган ди Нарый. Көннәрдән бер көнне Нарый чыккан ди юлга. Бара торгач, боз өстенә баскан. Аягы тайган, егылган. Сорый боздан: "Боз, син нидән көчле? Көчле булса мине кояш эретә алмас иде. Кояш, син нидән көчле? Көчле булса мине болыт каплый алмас иде. Болыт, син нидән көчле? Көчле булса мине яңгыр тишеп чыкмас иде. Яңгыр, син нидән көчле? Көчле булса мине җир сеңдерә алмас иде. Җир, син нидән көчле? Көчле булса мине үлән тишеп чыкмас иде. Үлән, син нидән көчле? Көчле булса мине сыер ашый алмас иде. Сыер, син нидән көчле? Көчле булса мине пычак кисәлмәс иде. Китте Нарый пычак кырына, сорый: "Пычак, син нидән көчле? Көчле булса мине ут эретә алмас иде. Ут, син нидән көчле? Көчле булса мине су сүндерә алмас иде. Су, син нидән көчле? Көчле булса мине кеше җиңәлмәс иде. Ул мине җиңелә, тегермәннәр җигә." Шуннан соң Нарый кешедән дә көчлерәк нәрсә тапмый, үз юлы белән китә. Шулай итеп,